Хөрмәтле дин кардәшләрем, иншаллаһ, бүген Рамазан алдыннан берничә көн калды, юмартлык турында сөйләшербез. Юмартлык. Нәрсә ул юмартлык? Юмартлык нәрсә ул? Бай кешеләрнең факирләргә нәрсәдер бирүме, башка әйберме? Юмартлык ул аслында бер нәрсәне каршы көтмичә үзеңнең хәләл әйберләреңнән кешеләргә ярдәм итү. Менә бу була безнең юмартлык. Бик матур бер тарих бар. Абдуллах ибн Джабир ибн ибн Аби Талиб исемле сахаба радиаллаху анх. Хума икесеннән дә Аллаһ Тәгалә разый булсын. Шушы сахаба инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бу дөньяны калдырганнан соң инде баеп китә. Һәм көннәрдән бер көне бара үзенең бер җиренә барган вакытта бер җирдә бер бакчада җал итәргә туктый. Бакча күләгә астында утыра да һәм караса бер кол, кара тәнле кол утырган, аңа ризыгын бирделәр, утырган шушы бакчада утырган да, шушы вакытта бер эт җигереп килә моның янына. Эт. Ул карады да, шушы кол үзенең ризыгыннан бер ипине эткә ата. Эт ашады. Аннан соң бу кол карады да, икенче ипиен ташлады. Бу эт ашады. Бу кол карады да, өченче ипиен ташлады, башка юк, эт ашады да, һәм Абдуллах ибн Җабир радиаллаһу анхума моңа шаккатып әйтә. Кара ди, син нигә шул кадәр ни этне хөрмәт иттең ди. Үзеңә караганда ашамадың. Ди, мин карадым, ди, безнең якларда этләр юк, яшәмиләр монда этләр. Димәк, бу эт мескен җырактан килгән. Җырактан килгәч, димәк, аның ашыйсы килә. Мин аны жәлләдем дә ашаттым. Ә синең, ди, үзеңнең күпме сине ашаталар хуҗалар, ди, көненә күпме ашаталар сине? Менә шушы өч ипине бирәләр, ди, миңа. Шушы өч ипине бирәләр дә, а, бүген нәрсә ашыйсың соң инде алайса? Бүген, ди, ураза тотам, ди. Бүген ураза тотачакмын, ди. Һәм Абдуллах ибн Җабир әйтә, карагыз, ди, мине юмартлыкта тәнкитлиләр, артык юмарт дип. Артык юмартсың. Күп кешегә ярдәм итәсең, артык юмартсың. Бу кеше миннән юмартрак, ди. Бу кеше миннән юмартрак һәм бара шушы бакчаның хуҗасына, бара да бу бакчаны шушы кол белән бергә сатып ала, бөтенесен сатып ала да һәм бу колны чакырып әйтә, син азат, мин сине азат иттем, бу бакчаны сиңа бүләк итәм дип. Хәзер мин сиңа, сезгә сорау бирмим. Бу икесеннән кайсысы юмартырак? Андый сорау куймыйбыз. Куймыйбыз. Гәрчә берсе соңгысын биргән. Берсе, икенчесе бае бер кешенең гомерен үзгәрткән. Шулай бит? Кичә кол иде, бүген бакчаның хуҗасы. Азат кеше, бакчаның хуҗасы. Кайсысы юмартырак дип сорау куймыйбыз, куймыйбыз. Ләкин бу эш безне шаккаттыра сезнең белән. Шулай бит? Шаккаттыра. Кем шулай булдыра безнең арабыздан? Кем булдыра? Шулай эшләргә кем булдыра безнең арабызда? Шаккатабыз моңа. Ләкин Аллаһның юмартлыгына шаккатмыйбыз. Аллаһ Тәгалә нинди юмарт икәнлегенә һич шаккатмыйбыз. Аллаһ Тәгалә безгә бу тәнебезне дә бирде, күзләребезне дә бирде, колакларыбызны да бирде, һаваны да бирде, гомерне дә бирде, иманны да бирде. Шушы дөньяда яшәргә ризыкны да биреп тора. Бирә, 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 бирә. Ва ин таудду ни'маталлахи ла тухсуха. Әгәр дә Аллаһның нигъмәтләрен саный башласагыз, чутлый башласагыз, санап бетерә алмассыз, ди Аллаһ Тәгалә. Аллаһның нигъмәтләре киң, Аллаһ Тәгалә безгә бик күп әйберләр бирә. Ләкин мине шаккаттыра торган Аллаһның юмартлыгы, шаккаттыра торган юмартлыгы, бүгенге көндә без телевизорны караганда, ютубны караганда, Европада, фәлән җирләрдә мусульманнарны интектерәләр. Әйтик анда, Палестинада, Европада Курани Кәримне яндыралар. Шушы кешеләр белән нәрсә эшләр идем микән мин дип әйтсәм, мин нәрсә эшләр идем микән, әгәр дә минем колларым шулай кылансалар иде, мин нәрсә алар белән эшләр идем микән? Аллаһ субхана ва тааля нәрсә әйтә? Кул я ибадияллазина асрафу аля анфусихим ла тaqнату мир рахматиллах инналлаха яғфиру зунуба джамиа. Эй, әйт, минем колларым, үзе үзләренә зыян китергән колларым, ягъни гөнаһка баткан колларым, Аллаһның рәхмәтеннән өмет өзмәгез. Аллаһ Тәгалә бөтен гөнаһларны гафу итәдер. Бөтен гөнаһларны. Шушы бүгенге көндә кем нинди гөнаһкар кеше булса, Аллаһ Тәгалә аларга мураҗаат итеп әйтә. Өметне өзмәгез, мин бөтен гөнаһларны гафу итәм. Аллаһның юмартлыгы киңдер, җәмәгать. Бигрәк тә Рамазан айларында. Рамазан айларында, җәмәгать, Аллаһ субхана ва тааля безгә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям аша әйтеп вәгъдә иткән җәннәт ишекләрен ачармын ди, җәһәннәм ишекләрен ябармын, шайтаннарны бәйгә утыртырмын, изге эшләр эшләгез, ураза тотыгыз. Шушы айларда ди, көн саен һәм төн саен бер төркем кешеләрне уттан азат итәчәкмен, ди Аллаһ Тәгалә. Шушы Рамазан аенда ураза тота торган кешеләр өчен балыклар, хайваннар дога кылып торалар. Һәрберебез өчен дога кылып тора. Я Раббым, фәлән-фәләнне гафу ит. Я Раббым, фәлән-фәләннең шундый гөнаһлары бар, гафу ит. Шулай дәвам итер. Шушы Рамазан айларында, җәмәгать, һәрберебезнең көн саен ураза тоткан вакытта мустаҗаб дога бар. Ягъни җавап бирелә торган дога көн саен. Ягъни дистәләгән, йөзләгән дога кылырга мөмкин Рамазан айларында. Аллаһ Тәгалә бөтенесен, бөтенесенә җавап бирә. Аллаһның юмартлыгы киңдер, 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 киңдер. Бик күп әйберләрне әйтеп бетереп була. Рамазан айларында Аллаһ Тәгалә безгә нинди юмартлыкларын күрсәтә, без аларны беләбез. Инде иң зурысы, иң зурысы әйткән Раббыбыз Аллаһ, ураза тоту минем өчен ди, аның җәзасын, аның әҗерләрен, аның каршылыгын үзем бирәчәкмен ахирәттә. Әйтеп тә тормый, нинди зур булачак. Болар бөтенесе Аллаһның юмартлыклары Рамазан айларында тагын да күбәеп китә, иншалла. Барыбызга да Раббыз Аллаһ насыйп әйләсен. Шушы юмартлык, җәмәгать, әле генә шаккаттык бу кешеләрдән, әйме? Икесеннән дә шаккаттык. Берсе этне ашатты, берсе колны азат итте. Шаккаттык. Юмарт кешеләрне кешеләр, юмарт инсаннарны халык ярата. Юмарт кешеләрне халык хөрмәт итә. Ягъни бөтен изге кешеләр юмарт иделәр һәм иң юмартларын юмарты кем булган? Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Аның турында сахабәләр әйтәләр, аның кебек юмарт кешене күргәне юк иде. Аның турында бик күп хадисләр бар. Инде иң мәшһүре, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям янына берәү килеп, ризык сорый, ашат мине ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям караса, акчасы юк, әйтә, базарга бар ди. Минем исемемә бурычка ал, нәрсә телисең, шуны аша. Акчасы юк, бар ди, бурычка ал, мин аннан соң түләрмен. Ал, сиңа булсын. Юмартлык. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллямның юмартлыгы һәм Рамазан айларында әйткәннәр сәхабәләр, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям җилдән дә юмартрак иде. Җил никадәр юмарт, Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям шушы Рамазан айларында тагын да юмартрак иде җилдән. Рамазан айлары килгәндә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям бик күп, бик күп, бик, бик күп, күп кемнәргә бик күп нәрсәләрне бирәдер. Юмартлык күрсәтәдер. Хәтта, җәмәгать, шундый тарих бар, бик мәшһүр. Менә бүген иншалла бер аятны укыйбыз, шушы аятка киләдер идек. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллям янына шулай ук бер кеше килә. Ул вакытта инде факирләр, мохтаҗлар күп иде. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям янына килеп сорый: Ашыйсы килә ди, берәр нәрсә бир дип әйткән вакытта пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм карады, үзендә юк. Хатыннардан сорады, ашарга юк. Монда утыра торган сәхабәләрдән сорый, кем шушы кешене өенә алып барып ашата? Мәшһүр тарих, мәшһүр э, хадис бөтенегез ишеткәнегез бардыр. Бер сәхабә әйтә, мин я Расулаллах, мин алып барам. Шушы Мескенне, факирне алып, өенә алып килә дә, алып килеп утырта, хәзер ди, тукта, ашатабыз. Хатыннан сорый, эй, хәләлем, эй, җефетем, нәрсә ашарга бар? Тегесе әйтә, бер нәрсә юк ди. Бары тик балаларга менә шушы бер ризык кына бар. Аллаһу алем нәрсә булган анда, боткамы анда, ашмы? Бәләкәй генә бер мигъдар ризык бар балаларыбыз өчен ди. Үзебезгә бер нәрсә юк. Һәм бу әйтә безнең бит ди Алла пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең аның кунагы бездә бүген, ашатырга кирәк. Әйдә болай әйтәбез ди. Балаларны ашатмыйча җоклат ди. Җокласыннар. Аннан соң утырырбыз ди, тәлинкәгә шушы ризыкны салырбыз да, ут булмаган вакытта ашый башларбыз. Ашаган вакытта калаклар белән шушы тәлинкәгә бәреп, Ашаган шикелле кыланырбыз, ләкин үзебез ашамабыз, бу кеше ашасын, туклансын, дип шулай иттеләр дә. Алланың рәхмәте белән утырдылар, төнлә балаларын җоклаттылар, шушы ризыгын куйдылар өстәленә, кунак белән утырдылар өчәүләп, ашыйлар, болар калак белән дыңгыр-дыңгыр киләләр, үзләре ашамыйлар, тегесе тукланды. Икенче көн пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям болар янына килә, сез ди кичә нәрсә эшләдегез ди. Нәрсә эшләдегез ди. Курка, нәрсә булды ди. Аят инде ди сезнең турында. Сезнең турында аят инде һәм аятны укый. Астаизу биллах. Ва ютаймуна ат-таама аля хуббихи мискина ва ятима ва асира. Алар ди ризыкны яратсалар да үзләре, ягъни үзләре ризыкка мохтаҗ булсалар да, мескеннәрне, ятимнәрне, әсирләрне ашаталар. Мескеннәрне аңлашыла, ятимнәрне аңлашыла, әсирләр инде кем әсирлеккә эләккән кешеләрне. Төрле хәлдән инде, сугыштан соңмы, болаймы, әсирләрне ала, ашаталар. Ләкин аятның мухиме нәрсәдә? Үзләре яратсалар да, үзләре теләсәләр дә шул ризыкны ашаталар. Без бит әйтәбез, туктале, минем үземә дә юк, балаларыма да юк. Минем менә кесәдә 100 сум калды, юк, булды. Миннән булмый дип әйтәбез. Алар ди, аят. Аллаһ Тәгалә әйтә, алар Факир мескеннәрне, әсирләрне, ятимнәрне ашаталар, үзләре мохтаҗ булсалар да. Ашаталар. Иннама нах иннама иннама нутгыймукум ливаҗхиллах һәм әйтәләр, без сезне бары тик Аллаһ өчен генә ашатабыз. Без сезне Аллаһ өчен ярата ашатабыз. Ла нуриду минкум җазаа ва ла шукура. Без сездән бернинди дә каршылык та теләмибез, без сездән рәхмәт тә теләмибез. Ягъни ашаткан вакытта син мине берәр кайчан ашатырсың әле. Без бит кайбер чакта шулай уйлыйбыз. Менә мин бүген бай, бусы бомж, иртәгә мин бомж булырмын, бәлки Аллаһ Тәгалә сакласын, бусы бай булыр. Ният белән ниндидер, әйме? Мин бүген бүгенге көндә ярдәм итәм, аннан соң картайган көнендә балалар мине ашатырлар. Юк. Без сездән без бары тик Аллаһ өчен сезне ашатабыз. Бары тик Аллаһ өчен һәм сездән бер нинди дә каршылык теләмибез. Каршылык кирәк түгел. Ва шукура. Һәм шукур да кирәк түгел. Ничек ул? Без бит яратабыз, әйме, теге нәрсәләр эшләдек тә, э, рәхмәт тә әйтмәде. Рәхмәт тә әйтмәде. Көтмиләр шөкерне. Һич бер нинди дә шөкер кирәк түгел, Аллаһ өчен шушы изгелекләрне Аллаһ өчен яратам дип шундый ният белән ярдәм итәләр, шундый ният белән юмартлык күрсәтәләр, үзләре мохтаҗ булсалар да, субханаллаһ. Җәмәгать, пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән, юмарт кеше Аллаһка якын, кешеләргә якын, җәннәткә якын. Кешеләргә, җәннәткә аңлашыла, Аллаһка якын. Юмарт кеше Аллаһка якын. Саран кеше Аллаһтан җырак, кешеләрдән җырак, җәннәттән җырак, җәһәннәмгә якын. Саран кеше турында әйткән пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Юмарт кеше Аллаһка якын, саран кеше Аллаһтан җырак. Аллаһ Тәгаләнең сыйфаты җәмәгать. Аллаһ Тәгаләнең сыйфаты алдан әйттек. Аллаһ Тәгаләнең сыйфаты юмартлык. Шиксез юмартлык, шиксез аның юк шиге. Менә монда кадәр юмарт, аннан соң булды бетте. Аллаһның юмартлыгы шиксез. Хәтта диннең душманнарына Аллаһ субхана ва тааля юл күрсәтә, форсат калдыра. Юмартлыкмы? Юмартлык әлбәттә. Аллаһның юмартлыгы киң. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм юмарт, аның сыйфаты. Рамазан ае Рамазан ае юмартлык ае. Ә без мусульманнар шушы Рамазан аена кергән вакытта юмартлык белән керергә тиешбез. Саранлык белән керсәк, саран кеше Аллаһтан җырак, кешеләрдән җырак, җәннәттән җырак. Юмартлык белән керсәк, Аллаһ Тәгалә шушы айда җәннәт ишекләрен безгә ачып җибәрде, җәһәннәм ишекләрен ябып куйды, шайтаннарны тота, Богауда шушы айда юмартлык күрсәтергә күп итеп. Һәм җәмәгать аслында без әйтергә мөмкинбез инде, әйме? Безнең арабызда байлар да бар, алар ифтарлар да үткәрәләр, зәкәтен дә түлиләр, төрле-төрле яхшы эшләрдә катнашалар, ләкин хәле уртача булган кешеләр дә бар. Бәлки факир мискиннәр дә бар. Бар әлбәттә мусульманнар арасында. Әлбәттә бар. Шушы алдагы мисалда Абдуллах ибн Джабир исемле сахабаның радиаллаху анху тарихында без күрәбез, факир кеше дә юмарт булырга мөмкин. Факир кеше дә юмарт булырга мөмкин һәм шуның белән җәннәткә дә керергә мөмкин. Шушы юмартлык белән. Шуның өчен юмартлык бөтенебезгә, байларга гына түгел, бөтенебезгә, бөтен мусульманнарга шушы айда юмартлык безгә язылган. Үтик, Аллаһ Раббыбыз барыбыздан да разый булсын. Аллаһ Раббыбыз барыбызга да Рамазан аеның фазиләтләрен, Рамазан айларының бәрәкәтләрен күрергә насыйп әйләсен. Үзенең ризалыгында булып, җәннәтнең бөтен көннәрен җиренә җиткереп, тотып бетереп, соңгы көнендә Раббыбыз Аллаһ бөтен гөнаһларыбызны гафу итсә иде.